Кебәйтәгә гаһынан дизельнен өллер от станцияттер кыстыкка белемнәни булан нахтык барар. Станция өләһеттерә от дизельләрен өрмөнүләр итен тәңә от системнәрен сип линиялары талдар. Кебәйтәгә газа дизельны станцияга 4 дизель барыттан кыһыңы өттүгөр 3 сайынын 1 дизель отунан иһленнен толор хаачыялар. Быйыл сайын 500 киловатт кымталах Caterpillar дизели өрмөннән бүтерен холбаатылар. Бу кенне 2 номердагы дизель өрмөнгө барыктак. Саңа станция тутутун бопрога турбута ратта да үп хатчы кырымчыгынан эхилги сылга от станциятын өрмөнө этин теңе өссө бир саңа дизель келен таңыллан турара буланнанар. Сапчастар бит барда калбиттере. Дизель бит ремонтнара тоқпа деген бу төдүс дизель бит Caterpillar бит оңолан битте. Кене улы тоқтан үлага кирен билген бере турар. Антан билген 2 дизель бит оңола бит. Ол кайдан тоқпа тегер кыстыкка киде биден Атоплениялар бутан тоқпуту деген бардан билемне таппытына. Аны линия бүтлөлөргөндөр бүттө аны турбузда кыстыкка белем болот. Бир сүрүн үләндән 2-13 сылтан от системнәрен сип линиялары тый болар. Быйыл булан быгытнан 4 км усталах от системнәре сипке көйөктәк. Сипкен Аллах баганалары өссө булырын турur буттара. Индиге сылларга молодежная сметайын улусаларга сүрөк участыгар от системнәре уларыян беге условия биткер мандык системнәр бага оңгулактарын кырата сахалы тахарбаттарын көрдөрдүләр. 4 км сип кирияктак. Оны төбелеген тоқту жабыт сагалаты бут бу түгүн үлетен. Уанда боллагана булырын дик баганаларын турат тагып. Ата быйыл сибе калле 4 км-тен тары йордора булду бага. Станция үләһеттәре бу курдук бөһөлөк кытыглардан сагалан кен подстанцияларга чугахан эрелләр. Моны тәңе эргәрбит баганалары от системнәрен уларыты, онтон датын будархай үләләр күтәлләр. Агаяк сылынан бөһөлөккә от системнәре бүттүн сипке көһен, отан хатчыга харгыс таксы суга дигән эренәбит. Туяра Кукрева, Василий Федоров, Саха телевидениедә Кебәй.